Язмыш аны хезмәт эшчәнлегендә генә түгел, шәхси тормышында да бик күп сыный. Өйләнешеп матур гына яшәгәндә 33 яшьлек хатыны Алсу бер баласын калдырып үлеп китә. Әнисеннән 11 яшьтә калган Әлфия бүген үз клиникасын ачып, балалар табибы булып эшли. Моннан күп еллар элек әнисе вафат булганнан соң, әтисенең кабат өйләнү көннәрен әлдә хәтерли. Әти үләнде. Розаның мәрхүмгә мен аны әргә сразу әйттем беренче көннән. Мин хәзердәкиләрне дидем. Мин хәдәтләрдән sıradım, все время sıradım, что benim булды или иптәш, или братишка, или сестренка. Elhamdülillah хәдәтләр ишетте мине, булды минем дә, и братишкам да, сестренкам да. Тормыш дәвам итә. Илмас икенче хатыны Роза белән никахлаша. 2 балалары туа. Ләкин язмыш Илмасны кабат сынау алдында калдыра. Роза автомобиль һәлакәтендә эләгеп вафат була. Эш буенча бер Ходаем миңа күп ярдәм бирде. Гомер буе вакыт банкротный хозяйстволар аларга туры килде. Вот тормыш буенча шулай булды. Югалтулар булды. Дусларым янымда иде. Икенчинде үзең беләсез, да, мотивация бар. Балаларны үстерергә кирәк. Мин әти кеше, как же по-другому? Илмас үзе әйткәнчә, шул авыр вакытларда аңа беренче терәк туганнары һәм дуслары була. Шуларның берсе балачак дусты Мәүлетдин. Яшь чакта ук инде мәктәп елларында ук, элек бит инде совет мәктәпләрендә шулай иде. Яшьтән ук без инде уйлыйдык, агроном булабыз. Инде дә бер специалист булабыз, Алла теләсә, председательләр, директорлар булабыз дип шулай хыяллана идек. Илмас үзенең хыялына турылыклы булып калды. Әлхәмдүлилләh шөкер, ул үзенең тормыш юлында председатель колхозында булып эшләде, бик әйбәт эшләде. Моннан 60 ел элек Чүпрәле районы Татар Шатырашаны авылында туган Илмасның ул чакта кайчандыр еллар узгач, кем әйтмешли, күз күрмәгән, колак ишетмәгән Кузоватов якларына килеп, шунда хезмәт итәрмен дип уена да килмәгәндер. Яшь улыгая барган саен туган яклар тагын да сагындыра икән ди Илмас. Безнең Шатыршан авылы матур авыл. Безнең урманнар якында елгабыз бар. Монда тоже матур. Туган җирләр барыбер искә төшә. Без кайткалыбыз авылга, анда мәчет кәкрәбез, анда хәзер зур төзелешләр булды. Илмасның гаиләсе Әмәр абый, әтәсе иде, әнәсе Миңнур апа тәртипле матур семьяда үсте. Тырыш егет, шул тырышлыгы аркылы бу тормышны зиңеп чыгып, институтта укып бетереп, җитәкче урыннарда, Ульяновск обласларда бөтенчедә эшләде. Армиядә хезмәт итеп кайткач, башта Тәтеш авыл хуҗалыгы техникумын, аннары Ульяновскида институт тәмамлаган Илмасны агроном итеп куялар. Берничә елдан аны колхоз рәисе итеп сайлыйлар. Артта сирелгән хуҗалыкларны берничә ел эчендә ул алдынгылар рәтенә чыгара. Яшь вакыттан инде эшкә бирелеп эшләп үскән. Яшь вакытта без әти-әни тирлек күп тота иде. Без чигендер кырларында 3 гектар матикле идек чигендер. Шуңа күрә без авыл хуҗалыгына килгәч, институттан соң мин халык белән бер төрле сүз таптым. Шуңа күрә халык белән бергә уважительно булып менә эшләдек. Шуңа күрә халык мине каршылады, бергә яхшы урожайлар без ала башладык. Беренче урыннар алдык. Берничә ел элек аны Казаннан Радис Гыйльванов Кузоватов районында берничә елдан бeri ташланды хәлдә яткан элеваторга директор вазифасын алып баруын сорый. Зур тормыш һәм хезмәт тәҗрибәсе булган оста оештыручы, таләпчән җитәкче Илмас 2 ел эчендә элеваторын эшләтеп җибәрә. 70 кешегә яңа эш урыннары булдырыла. Тимер юл җибәрдек. 5 төрле сушилкалар куйдык. Хәзер әле тоже бик күп эшләрбез бар. Вместе учились в одном вузе, в нашей сельхозакадемии в Ульяновской. Этот человек, хотя ему в этом году исполняется 60 лет, но я думаю, что он по сей день, как студент, все изучает, все касается, в каждую, как говорится, щель лезет и с тонкой силит, с пониманием дела. Әйткән сүзендә нык торучы кешеләргә ярдәмчел, игътибарлы җитәкче тиз арада коллективта абруй казана. Тимер юл газ чикерткәннән соң киләчәктә көнбагыбыз белән бергә иген белән дә хәзерләнергә планнарыбыз бар. Арыш, бодай, арпа. Шулай шундый планнар. Планнар зурдан, эшләргә дә теләк бар. Кем әйтмешли, теләк булса, беләк карышмый бит ул. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.